İstəlikli simvol Aznaqay rayonundan Müslimgə tapşırıldı. Aznaqaylılardan tarixi uşaqni Müslimdən көп balalı həm Urnak oila Şulpan həm Ramil Mirzaxanovlar oilasi alıb qaytdı. Müslimlərə barımızda da sağlıq, selametlik tilep, selamlarını ciberdiler. Topşuram sizge Aznaqaylarımın selamlarını. Tantanalı şora mezgil yaşları üzərində uzdu. Rayon җитәкчелеге, Urnak oilalar həm cəmiyyətçilik şoranın qonaqları buldular. ВДНХ'da oila yılın ofitsial rəvişdə oşun tantanası uzdu. Hem менә аның символы булып шушы гаилә, бөтен Россия гаилә учагы тора. Ул гаилә учагының кичкенә кыйпылчыклары безнең бөтен Россиябызның регионнарына да таратылды. Менә шушы гаилә учагы капсуласы Татарстан Республикасында да районнан районга күчеп йөри. Rayonda bütün Россия гаилә uşağının жылысын тарату өчен эстафетада оештырылды. Эстафетада районыбызның күп балалы Urnak яшь гаиләләре катнашты. Гаилә ул бердәмлек, терәк, Birbirini юл куеп яшәп. yaratып yaşasan, şol gaile indi. Аның uşağын ничек сүндермешә сакларга кирәк? Өчен күп итеп бәбиләр табып, бергә яратып, яратылып яшәргә кирәк. Россия йөрәге бөтен Россия гаилә ушагы районыбызда бер атна дәвамында булачак. Аннан соң ушак Актаныш районына тапшырыла. Гаиләләр бездәге мәхәббәт ялкыны беркайчан да сүнмәсен һәм сүрелмәсен. Бәхетле, Urnak һәм мәхәббәтле гаиләләрнең ялкыны һәркемне җылытып торсын. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.